Тапшырыбызын дәвам еттірәбіз. Шихап Нигмәти татар журналисты. Ғұмырының көп өлішін Түркияда иммиграцияда өткері. 1995 жылда вафат бола. Бұйыл Қазанда аның шиғырлар жиынтығы дүния көрді. Толырақ хәбәршібіз Фәннур Хасанов язмасында. Күптән түгел генә Казан шәһәренең милләт йортында мөхаҗир шагыйрь, җәмәгать эшлеклесе, журналист Шихап Нигмәтинең «Әй татарым, әй син җаным» дип аталган шигырьләр китабы презентациясе булып узды. Мәскәү татар штабы ярдәме белән әлеге китап 200 данә нәшр ителде. Бу оешма татар теле, татар мәдәниятен үстерү юлында ихлас зур өлеш кертә. Безнең иң нык максат инде шул татар телен сакларга, шул 100 еллык, Татарстанга катнашып, иң значимый мероприятияларны үткәрергә. И шул менә инде без 1 ел аның белән шөгыльләнәбез. Перепись населения. Бу необычный китап. Бу шундый исторический. Менә әйтәләр бит куалак кирәк ашаганда. Менә бу именно менә шул татар теле буенча безнең шундый разъяснительный эш алып барганда, безнең 100 еллык Татарстан, и менә бу китап бик кирәкле, бик урынны, бик шундый максатлы безнең яшьләр өчен, штаб өчен мин үземчә шулай уйлыйм. Әлеге кичәдә Шихап Нигмәтинең оныгы Муса Нигматуллин да катнашты. Үзенең нәселенә, бабасына карата булган мөнәсәбәтне рәнҗетү, кыерсытуларны бүген дә күңел уңайсызлыклары аша кичереп сөйли. 25 елдан артык күнне көттем. 18 февральда бабамның 25 вафат булуына как раз китап чыкты. Альхамдулилlah. Біздің Омскийда бар Сибирский соборный мечеть. 6 область оңа подчиняться етеді. Онда куратор КГБ-тан подполковник. Әрбір ай сайын куратор келіп, отамны түрліче сөкті та, құрғытты та, негена болмады. Тересі ауыста жүріп, мен тыңдап жүрдім. Онан сын литературный газетаны açып, сөкілеріні оқытым. Телевидение, там передачалар, Туман областьтан болды. Оны Кануантан иттілер, сөктілер. Шундан соң бір китап шықты, но они меня әлігәчі көрсетмеді. По-моему, Вагайский диалог деп аталады. Как раз бабай тұрмында. Враг народа, изменник родины, Богатей, Скопидом, Крахобор и так далее. Тобольский-то бір бабай мені тұтып алды, там былай медальдары. Сураты сен Нигматуллин мамайтады да. Құшақлап алды да, елап-елап айтты мені. Не айтсалар-то, ашанма. Ол яқшы шейді. Ол ведь радиостанция «Свободаның» шеф-редакторы болды. Она лично Андропов вербовает. Вот. Ол Андроповқа қаты қарсы айтып, онан соң ғайлаға башланды. Қыса башладылар бізіне. Отам Туман областан қачып кетті. Бора бір топтылар Омский областьта. Ход бермәтләріне карьерата объематы Адима бермәтләріне историка уғалы. Математикаға көр, бір историк уже болды. Но баба историк болды. Все, пускай етәттілер. Шихап Нигмәти татар журналисты, публицист, мөхаҗир татарлар арасында билгеле шәхес, ләкин аның иҗаты безнең галимнәребез тарафыннан әлегә кадәр бик үк өйрәнелмәгән, тикшерелмәгән. Шулай да Шихап Нигмәтинең латин язуындагы текстларын хәзерге графикага күчерүче, аңлатмалар бирүче, кереш һәм ахыргы мәкалә авторы профессор Хатип Миңнегыловның хезмәте игътибарга лаек. Татарның язмышы катлау. Таралган, сибелгән, мен инде әйттем, ирекле көннән таралмый.
тормыш, гайри-табигый шартлар мәҗбүр итә. Инде аның ватаны менә шундай Рәсәй империясе, Советлар империясе, анда теге сугышлар, гражданнар сугышы, төрле илләр, шәхес культы, башкалар тулып ята. Һәм менә бу теге бердән әлмадди тормыш шартлары, икенчедән шундый сугышлар, изәрлекләүләр безнең халыкны таралырга мәҗбүр итә. Әлбәттә, менә шундый ил ичендә генә түгел, чит илләргә дә. Аннан аеруча менә шушы беренче бөтен дөнья сугышына, гражданнар сугышыннан соң күпме кеше анда. Безнекеләр, урысныкы да китте. Аннан икенче дөнья сугышы. Һәм менә мин алар инде бер өлеше теге ничек тә газаплар күргәннәр, аннан соң инде котылганнар, төрмәләргә, концлагерлар, башка кешенең үзеннән генә менә шушыннан моны куеп карарга кирәк. Менә шундый язмышлы. Һәм мин уйлыйм инде, алар ничек кенә булса да без аларга игътибарлы булырга тиеш. Аларны күрмәмешкә салышу, аларны читтә калдыру дөрес түгел. Ни әйтсәң дә алар теге безнең татарның шушындый вәкилләре. Һәм икенчедән менә Шиһаб Нигъмәти хәзер шушыннан Сибир якларында туып үскән, хәзер шушыннан, аннан соң хәзер шушы татар мәктәпләрендә укыган, Свердловскида укыган, мәктәптә эшләгән, укытучы булып эшләгән, иҗатка өйрәткән, аннан сугышка эләккән, һәм менә аның әле шушы Карагай мәктәбендә эшләгән вакытын әйтәләр инде аның. Бунда Багай районында хәзер укучыларның теге язарга өйрәтәдер, шигырь язарга өйрәтә, истәлекләре бар. Улар хакында Люция Хайбуллинаның Свердә татар мәгариф китабында әйбәт язылган шушыннан. Менә шундый өйрәткән. Димәк, аның теге тумыштан үзенең теге әдәби иҗатка, шигъри сүзгә мәхәббәте булган, шундый сәләте булган. Һәм кыен шартларда да уларны дәвам иттергән. Төрмәдә, концлагерларда, аннан соң зинданнарда язылган шигырьдә, аннан соңгылары да бар. Һәм тагын шунысы да менә ул бит инде 50 елның китабы чыга, аннан соң да әдәби иҗатын дәвам итә. Мин татар дип бара ул хәзер шушыннан. Үзенең халкының менә хәзер шушының аның тарихы белән, аның яшәеше, табигате белән горурлана, һәм шушы телдә яза, һәм үз халкын бәхетле итәргә, имин итәргә, бәхетле итәргә, азат итәргә омтыла. Китап туе Мәскәү татар штабы белән берлектә татар галимнәре, җәмәгать эшлеклеләре, шагыйрьнең якташлары, туганнары катнашында оештырылды.